Мәслим карт инде шактый олыгайган иде. Күрер күзләре күрмәс булып, кулларында бер көч дәрттә калмаган иде. Ашаган вакытта бармаклары калтырап, ул еш кына кашыгын төшереп җибәрә, ризыгын өстәлгә чәчеп агызып бетерә иде. Улы һәм килене моңа бик ачулана торган булдылар. Әйтерсең лә ул моны махсус шулай эшли. Ахыр чиктә картны үзләре белән бергә өстәл артына утыртмыйча, аның өчен идәндә аерым ашъяулык җыя торган булдылар. Кечкенә аныга Хәсән бабасын бик жәлли торган иде. Ул булдыра алганча, бабасына ярдәм итәргә тырышты. Ашаган вакытта аның кулыннан тота торган булды. Көннәрдән бер көнне яшьле күзләре белән башкаларның өстәл артында ашап утырганын күзәтеп утырган вакытта, кулындагы тәлинкәсе төшеп ватылды. Әлбәттә, бу да бик каты аларның ачуларын китерде. Улы моннан ары атасын пластик заводан ашатырга боерды. Хәсән дә үзенә пластик тәлинкә куеп, «Әни, буларны ташлый күрмә, яме?» диде. Атасы аптырап, «Нәрсә эшләргә җыендың алар белән?» дип сорап куйды. «Сез картайгач, мин дә сезне шул савытлардан ашатырмын» дип җавап бирде Хәсән. Ата-анасы үзләренең хаталарын аңлап бик оялдылар. Шул көннән соң карт аталарын кабат үзләре белән бергә өстәл артына утырттылар. Әгәр алар җәннәткә илтә торган иң җиңел юлның ата-анага карата мәрхәмәтле булуда икәнлеген исләреннән чыгармасалар, бәлки аталарын шулай рәнҗетмәгәндә булырлар иде. Пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә болай дип әйткән: Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ата-ананың ризалыгы аша ирешелер. Ата-ананы үпкәләтү Аллаһның ачуы һәм газабына китерер.